Күңелдәге язгы йөрмә тышка да бәреп чыга. Әнә алтын балык кызларын да бүген яз үзенә бөтереп алган. Бүтән килеш килбәтләре, йөреш адымнары, кием салымнары, хәтта сөйләшү елмаюлары да үзгә, уенчак, назлы чая аларның. Хәзер суши барларда утыру модага керде. Безнең кызлар да һәр вакыт замана белән бергә. Безгә Маки Суси. Нәрсә? Ролның чын исеме Маки Суси. Рол дип ул Европага үтеп керә башлаган, шулай атала башлый. Ролы инглиз теленнән рулет дип тәрҗемә ителә. Япониягә барам дип, мин дә бу хакта бераз гына мәгълүмат җыя башлаган идем. Тик андагы җир тетрәүдән соң сәяхәтемне кичектереп торырга булдым. Суши бик тә файдалы. Дугы составында калий, углеводлар, клетчатка бар. Суши ул чын экзотик дару. Ә менә Япон табынындагы дөгү әһәмияте буенча безнең ипигә тиң. Савытта дөгү калдыру аларда тәрбиясезлек билгесе булып санала. Шулай аш бүлмәсендә ярты гомеребез уза. Мин әле таныш дизайнерым Гүзәлдән дәресләр алуымны дәвам итәм бит кызлар. Ул мине бу юлы заманча ясалган аш бүлмәсе белән таныштырырга чакырды. Якын дустым да, дизайнер да заманча аш бүлмәсе күрсәтәм дигәч ишеп килеп җиттем менә Гүзәл. Менә хәзер мин сиңа аш бүлмәсен күрсәтәм. Заманча шулай ясыйлар. Аш бүлмәсен кунак бүлмәсе белән берләштерәләр. Әйдә, Илсия, мин сиңа эш өлешен күрсәтәм. Монда аш әзерлиләр. Студияда без моны үзебез проектлаштырдык. Гүзәл, менә ни өчен син караңгы шәмәхә төс кулландың? Заказчик теләгәне зәңгәр төсне без үзгәрттек менә монда фиолетовый төскә. Ул йомшаграк, бүтән төс белән матуррак күренә. Бу йомшак шәмәхә төс стенадагы декоратив өслек белән тәңгәл килә. Менә мин сиңа шкафның җайлылыгын күрсәтим әле. Менә монда сабалар җуа торган машина. Вакытны экономить итә торган. Хатын-кызның һәр вакыт тыгыз була инде. Менә хәзер менә монда тел куябыз. Өстәлнең өслеге менә шундый күрән төстә буладыр инде. Әйе, менә монда төстә була, урындыклар белән. Менә Илсия, хәзер без синең белән кунак бүлмәсенә барабыз. Менә ничек җайланында кунак утыра, рәхәтләнеп, йомшак диванда. Димәк, мин үзем өстәл әзерлим. Шул ук вакытта кунагым да минем белән сөйләшә ала, фикерләшә алабыз. Менә Илсия, монда 3 картиналар ленәшәк ясала бетермәгән. Менә монда телевизор була. Син төшенергә каралы. Шундый матурлыклар Гүзәл. Әйдә, якыннан карыйбыз. Менә бу люстраны төрлечә ясап була. Заманча шундый ничек телисең, шулай борырга мөмкин. Шулай бурыла. Гүзәл люстраны ничек кенә мактама, миңа шторалар ошады. Бигрәк тә төсләре. Бу шторлар шкафлар төсе белән тәңгәл килә. Игътибар белән карасак, хай-тек стилендәге аш бүлмәсе 3 өлешкә бүленгән. Беренче ашарга пешерү, әзерләү, икенчесе ашау, сыйлану һәм өченчесе килгән кунаклар өчен. Бу 3 өлештә безнең стеналар яисә киртәләр белән түгел, ә түшәмдәге нокталы яктырткычлар һәм идән өслекләре белән бүленеп күрсәтелгән. Шулай ук телевизор куя торган өлештә бик үзенчәлекле. Ул коридор белән бергә кушылып, уңайлылык, иркенлек тудыра. Аш бүлмәсе нинди матур, монда керәсе генә килеп тора. Аш бүлмәсе белән кунак бүлмәсенең берләштереп эшләнүе миңа бик ошады Гүзәл. Монда яшәүче хуҗабикә өчен барсы да заманча һәм уңайлы. Хатын-кызга нәрсә кирәк? Иң беренче аш бүлмәсе кирәк. Менә шу аш бүлмәсеннән башлана инде тормыш. Ашаганда укырга, язарга ярамый. Тамагың туймый кала. Кызлар, ачуланмагыз, инде вакытыгыз, имтиханнар башлана. Укырга җитешә алмыйм, шуңа бүтән өмет шпаргалкаларда. Ә мин студент вакытымда шпаргалканы кулланыр өчен түгел, истә калдырыр өчен яза торган идем. Язу бер хәл, аны әле яшерә белергә дә столык кирәк. Миндә студент чактан калган 40 кесәле итәгем бар. Лениза, алып киләм әле мин аны сиңа. Өйрәттеләр инде, байтак секретын беләм.
Тиздән имтихан, ә син бер нәрсә дә белмисең. Гадәттә шулай була. Борчылма, синең алда башланмаган төн бар. Бер төн һәм 1000 китап дигәннәрен ишеткәнең бардыр. Аннан соң әле шпаргалкалар да бар. Без бүген алдан ук имтиханга әзерләнербез. Истә калырга тиешле 7 кагыйдә бар. Шулай итеп кузгалдык. Беренче кагыйдә: истә калмаган мәгълүматларны теркәп барсаң, имтихан вакытында үзеңә җайлы булыр. Шпаргалка ясау җиңел эш түгел. Шуңа күрә алдан әзерләп куй. Шулай ук йоклар алдыннан мендәр астына конспектлы дәфтәреңне куйсаң, нинди билет ләгәсе төшеңә керер ди студент халкы. Икенче кагыйдә: имтиханга әзерләнгән вакытта телевизор карарга, компьютерда уйнарга ярамый. Өченче кагыйдә: хәтер эшчәнлеген яхшырту өчен җиләк-җимешләр һәм әлбәттә шоколад ашау файдалы. Дүртенче кагыйдә: имтиханга бер көн кала чәч юарга ярамый. Имеш, туплаган бөтен мәгълүматың башыңнан су белән бергә юылып төшә. Бишенче кагыйдә: имтихан алдыннан уңыш китерүче киемеңне әзерләп куй. Кайчандыр шул күлмәгеңне киеп кергән имтиханда яхшы билге алгансың икән, бу юлы да сиңа уңыш елмаерга тиеш. Алтынчы кагыйдә кызлар колагына: бизәнү өлкәсендә чамах исеңне югалтма. Син төнге клубка түгел, имтиханга барасың. Һәм соңгы 7нче кагыйдә: Иртәгә имтихан дигән көнне кулыңа зачетканы алып, 3 мәртәбә халявы кап, ягъни халявы лавист дип әйтергә кирәк. Халявы кап, халявы кап, халявы кап. Һәм зачетканы ябарга, аны укытучы гына ачарга тиеш. Имеш, сиңа халявы эләгә, тик нинди эләгә бит, ансы билгесез. Мин экзамен алдыннан үзем юрамнарга булай ышанам. Бигрәк тә иртән экзаменга барган алдында, ишек алдында битендә һәр вакытта да үз писиләре була, йөри торган, буталып йөри торган. Менә шул экзаменга барганда шул писиләр мине затып калсам, һәм безнең ишек алдын себереп йөрүче Әлфия апа миңа уңышлар теләп калса, бу һәр вакытта да миңа уңыш китерә иде. Мин һәр вакыт диярлек лекцияларга йөрим, конспектларны кабатлыйм һәм үзем тырышам. Кешеләрдән конспектларны алам, үземдә булмаса әлбәттә. Һәм белгәннәрне укып, Аллага ышанам инде. Мин үзем юрауларга ышана торган кеше түгел. Экзамен алдыннан минем өчен иң мөһиме ул мораль яктан әзерләнү. Ул инде йокыңны туйдырып бару керә. Шуның өчен мин экзамен алдыннан иртәрәк ятып йоклыйм һәм иртәрәк торып экзаменга барырга тырышам. Даими рәвештә лекцияләргә йөрергә, семинарларда катнашырга тырыш. Беләм, шаблон сүзләр, тик бу чыннан да шулай. Шул чакта укытучылар да йомшарыр, сессияда сиңа мәрхәмәтлерәк булыр. Кылдан нишкә, кылычтан үткен булган сират күперен кичкәндә уңышлар сиңа, студент. Лениза, имтиханнарыңны онытып тора әле. Барыбер бирәсең син аны. Мин сиңа бер сюрприз әзерләдем. Кара әле. Ух ты. Искиткеч матур кызлар. Лениза, бу кызлар сиңа ошаган. Гөлия, куян алдың син моны? Бик тә үзенчәлекле бүләк булды бу. Рәхмәт, дустым. Бездә монда курчаклар ясыйлармы ни бу? Бар икән шул, ясыйлар. Мондый сувенирлар белән таныш эшмәкәрем алсы шөгыльләнә. Билгеле, хәзер электрон китаплар модада дияр кемдер. Шулай да шәхсән үзем чын басма әсәрләргә өстенлек бирәм. Рәхмәт кибетенең хуҗабикәсе Алсу Рахматуллина белән безне нәкъ менә шул берләштерә дә инде. Мин үзем мәгъди әсәрләрен бик яратам. Аның бигрәк тә миңа без 41-нче ел балалары дигән әсәре күңелгә якын. Бу әсәрдә сүз көче, сүз шифасы бар. Син Мәгъдиевның китапларын укыганың бар, Гөлия? Укыдым әйе. Әйдә Зифаның китапларын тәкъдим итәм әле. Сездә Тукай китапларда бар икән. Менә бусы яңа күренә. Мин бу китапны күргәнем юк иде әле. Төсле рәсемнәр белән русча, татарча булган балалар китабы юк иде Тукайның. Без уйладык та шушында китап чыгарган булдык. Бу эш миңа ошап китте. Безнең тагы берничә чыгарган китабыбыз бар. Әйдә күрсәтим әле мин сиңа. Әйдә. Хәзерге вакытта җырлыйм дисәң, җыр китаплары юк,
матур сөйлем дисәң, котлым дисәң, котлау китаплары да янда булмый әле. Шуны истә тотып, біз менә шундый китаплар эшләдек. Менә шунысы уңайлы. Бу китапларны сумкада йөртергә була. Менә буларны да игътибар итәлек, күрәсеңме? Матур открыткалар. Эшләдек сүзләрен. Сине шын күңелдән туган көнең белән тәбриклибез. Сиңа бәхет телибез. Бәхет ул яратып эшли торган эшең, рәхәт итеп яши торган өең булу. Матур сүзләр, гаҗәп матур сүзләр. Без бит хәзер татар халык ашлары китабын эшли башладык. Макета әзер. Сабантыйга чыгарачак без бу китапны. Алсу ханым, бу минем дустым Илсиягә менә дигән бүләк булачак. Ул аш-су пешерергә ярата. Минем тагы бер дустым бар, студент Ленизага да берәр сюрприз ясый әле. Менә дигән матур сувенирлар бар бездә. Әйтә карыйк әле. Әйдәле. Менә матрешкалар рус халкының сувенире булып тора. Хәзер менә бездә яңалык, татар матрешкалары да бар. Бу яңача, бу гомумән икенче. Мондыйны күргән юк иде әле. Мин моны алам. Бу Ленизага шаячак. Алсу Рахматуллинаның һәр нәрсәгә дә үз фикере бар, зыялы. Һәр эштә дә төгәллек яратучы бу ханымның өлгерлегенә сокланмый мөмкин түгел. Алсу ханым, шундый тиз темплар белән яшисез. Тормыш сезне куамы, әллә сез тормышны куасызмы? Гүрә шундый менә кызыклы матур сорау бирдең, менә миңа күпләр бирә. Хәзер бит компьютер, технология заманы, информация бик күп. Яңа китаплар чыгып тора. Яңа авторлар туып тора. Сувенирлар өлкәсендә дә яңа юнәлешләр барлыкка килеп тора. Мин буларны бөтенсен күзәтеп барырга тырышам. Аннан яшь барган сайын сәламәтлекне дә кайгыртырга кирәк. Үзеңне формада да тотарга кирәк. Шуңа күрә бер сүз белән әйткәндә, кай вакытта мин тормышны куам, кай чакта инде тормыш мине куа. Миңа булай яшәү бик ошый. Һәр сәгать минутыңны планлаштырды ул. Һәм тагы эшмәкәрдәге мөһим сыйфат. Сүз бирсәң, аны үтәргә кирәк. Безнең татар халык ашлары китабы менә шушы була инде. Хәзер ул эшләү стадиясында. Без Мисал кыскача гына сирне шишеп китәм инде бу китапны эшләүнең. Сире аның бик гади. Без башта бу китапта нинди ашлар буласын төзедек. Аннан бу ашларны без үзебез пешереп карадык. Һәм фоторәсемгә төшердек. Демәк, сез әлеге ризыкларның темен дә беләсез. Үзегез пешергәнсез, үзегез фотога төшергәнсез, һәм үзегез ашатып татып та карагансыз. Pa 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 pa.